أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Рамазан ае бик шәриф ай, ул айда Аллаһдан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятне ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан аена ирешкән һәрберегез ураза тотсын. Якынлашып килүче Рамазан ае турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ган Губадат ибн Самити анна Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм قال يوما وحضر رمضان أتاكم رمضان شهر بركة يغنيكم الله فيه فينزل الرحمة ويخوت الخطايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله إلى تنافسكم ويباهي بكم فالملائكة فأرون الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل. وبعد رضي الله عنه رواية قلنا Ramazanга якынлашып килүче көннәрнең берсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бик бәрәкәтле булган ай Рамазан ае якынлашты. Бу айда Аллаһ Тәгаләнең игътибары сезгә юнәлгән. Ул сезгә үзенең рәхмәтен иңдерә, гөнаһларны гафу итә, догаларны кабул итә. Аллаһ Тәгалә сезнең яхшы эшләргә омтылуларыгызга карый һәм фәрештәләр алдында горурлана. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләгә яхшы гамәлләрегезне күрсәтегез. Чынлыкта кем бу айга ирешеп тә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтеннән мәхрүм кала, ул кеше бәхетсездер. Рамазан аенда ураза тоту ислам баганаларының берсе. Бу айда һәр көнне ураза булу, ягъни таң яктылыгы җәелгән вакыттан башлап кояш батканчы ашамый, эчми һәм якынлык кылмый тору балигъ һәм акылы булган мөэмин бәндәгә фарыз. Татарстан Җөмһүрияте Диния нәзарәте тарафыннан сәхәр вакыты кояш чыгарга 2 сәгать кала итеп билгеләнде. Ягъни шул вакытта сәхәрне ашап бетерү тиеш. Бу җәй көннәре өчен. Без төньякта яшибез, җәй көннәрендә шәфәкъ яктылыгы бетми. Шуңа күрә бездә ураза вакыты мөфти тарафыннан расланып билгеләнә. Кояш чыгу, баю, ай калку баю турында информация Казан обсерваториясеннән алына. Шуннан соң гына ураза турында Рамазан аена керү, гает үткәрү мәсьәләләре хәл ителә. Дөньяда төрле фиркаләр бар, дини юнәлешләр бик күп. Барысына да ияреп булмый. Аннары безгә башкаларга иярү дә кирәк түгелдер. Чөнки Рамазан ае җитә башласа, әле ай күренмәгән, бәхәс башлана. Менә алтысы түгел икән, җидесе икән, я биш икән дип елның елында ни килә. Иң элек килсен, җитсен Рамазан ае. Бездә ул күп вакытта ул көннәр болытлы була, шуңа күрә бездә күренми. Һәм инде мөфтият тарафыннан билгеләнгән икән, бу нәрсәләргә алар җавап бирәләр. Һәм инде мең елдан артык безнең әби бабаларыбыз шушы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән безгә килеп ирешкән рәвештә дин тоталар һәм без шул ислам динен дәвам итүчеләр һәм инде без инде бүгенге көндә дә менә шушы үзебезнең традицияләрдән читкә китмәбез иншалла. Һәм инде мөфти тарафыннан намаз вакытлары түбәндәгечә расланды. Ястү намазы вакыты кояш баеп 1 сәгать ярым вакыт үткәч керә. Сәхәр вакыты кояш чыгарга 2 сәгать калгач керә. Икенде намазы вакыты һәр нәрсәнең күләгәсе төш вакытындагы күләгәсеннән башка үзе озынлыгы кадәр 2 өлеш озынайган нан башлап кояш тәмам баеп беткәнче. Уразаның фарызлары өчәү: ният кылу, ашау эчүдән тыелу, якынлык кылудан тыелу. Уразага күңел белән ният кылу җитә, тел белән һичбер сүз әйтмәсә дә, күңеленнән иртәгә ураза булуын уйласа, уразасы дөрес була. Уразага кереп өйлә вакытына 1 сәгать чамасы калгач ният кылса да дөрес була. Сәхәр ашаганнан соң таң атканчы ният кылу мөстәхәб. Өйләгә 1 сәгать чамасы кала ният кылу дөрес булмый. Гарәпчә ошбу сүзләрне укып ният кылу мөстәхәб. Нәвәйту ан асума саума шәһри Рамазана минәл фәҗри иләл мәгъриби халисан лиллаһи тәгалә. Ягъни мәгънәсе Аллаһ Тәгалә өчен ихласым белән таң вакытыннан башлап кояш батканчы Рамазан ае уразасын тотарга ният кылдым. Инде кем гарәпчәсен әйтә алмый, татарча гына әйтсә дә дөрес. Ният, мин менә ниятен белмим, шуңа уразаларга кермим дип әйтүчеләрне дә ишетергә туры килә. Кояш баткач, уразаны тәмам кылганда, җимеш яки су белән ифтар кылу, ягъни авыз ачу сөннәттер. Ифтар кылганнан соң ушбу дога укылыр. Аллаһумма лака сумту ва бика аманту ва галайка таваккалту ва гала ризкика афтарту фагфирли я гаффару ма каддамту ва ма аххарту. Мәгънәсе: эй Аллаһ, ушбу уразамны синең өчен генә тоттым һәм сиңа гына иман китердем, сиңа тәвәккәл кылдым, синең ризыгың белән авыз ачамын. Эй гөнаһларны гафу итүче Аллаһ, инде минем әүвәлге гөнаһларымны да, соңгы гөнаһларымны да ярлыка. Ураза тоткан кешегә ушбу эшләр сөннәттер. Беренче, таң атканчы төнлә торып сәхәр ашау. Ураза тоту белән нәфесен гөнаһ эшләрдән тыюны ният кылу, ниятен кылып куярга кирәк. Кәсептән бушаган вакытларда дини китаплар уку, кояш баегач ахшам намазы укыганчы ифтар кылу, авыз ачу дип әйтик инде. Көндез ураза вакытында 10 төрле эшне кылу мәкрух, файдасыз сүзләр сөйләү, әдәпсез сүзләр сөйләү, мунчага кереп озак утыру, суга чумып коену, ризык яки сагыз чәйнәү, бер нәрсәгә телен тигереп татып карау, авыз үбү, һич ифтар кылмыйча 2 көн ураза тоту, нинди дә булса бер гөнаһ эшне кылу, авыру артачагын белә торып ураза тоту. Һәм инде боларны әлбәттә белсәк тә, бер Рамазан ае башлар алдыннан исебезгә төшереп китү яхшы гына була торгандыр. Ураза булган кешегә ошбу 10 төрле эш дөрестер. Сатып алыначак малны татып карау, балага ризык чәйнәп бирү, күзгә сөрмә тарту, мыек һәм иренне майлау, тешләрне паклау, кан алдыру, сөлек салдыру, комган белән госел кылу, мунчага кереп аягүрә тирләп чыгу, сабын белән юыну. 3 төрле эш уразаны боза. Борчак кадәр генә булса да бер ризык я дару йоту, бер генә тамчы кадәр булса да су яки дару йоту, якынлык кылу. Кайберәүләр әйтәләр, менә ураза тотасым килә, инде мин дару ачмыйча тора алмыйм, шуңа күрә аз гына булса да рөхсәтме дип. Әгәр дә инде дару эчмичә тора алмыйсың икән, димәк син авыру, сиңа ураза фарыз түгел. Терелгәч тотарсың. Яисә хәзерге вакытта инде менә безнең монда көннәр озын булса да, кыш көне көннәр кыска, аны кыш көне дә каза кылырга була. Рамазан уразасын ихтияры белән бозган кешегә һәр көн урынына бер көн каза кылу һәм бозган өчен кәфарәт кылу фарыз булыр. Ураза кәфарәте 60 көн бер тоташтан ураза тоту тиеш. Әгәр 60 көн тотарга сәламәтлеге җитмәсә, 60 фәкыйрьгә туярлык аш ашату тиеш була. Бер уразалы кеше хаталык белән бераз аш, я су йотса, я бугазына кар һәм яңгыр тамчылары керсә, яки ихтияры белән авыз тутырып косса, яки таң атмагандыр дип белеп сәхәр ашаса, чынлыкта таң аткан булса, бүген инде безнең монда әйткәнчә 2 сәгатьтән узган булса керә инде монда. Һәм инде яки кояш баегандыр дип белеп авыз ачса, чынлыкта кояш баемаган булса һәм якынлыктан башка җөнеп булса, уразасы бозылыр. Ул кешегә Рамазан уразасын каза кылу тиеш булыр, әмма кәфарәте тиеш булмас. Бездә инде билгеләнгән менә календарьлар бар, ураза тоту вакытлары. Әмма ул инде ул безнең җир өстендәге менә беренче этажларга туры килә дип әйтсәк, дөресрәк булыр. Кемнәр югары этажда тора, нидән радиолардан азан әйтсәләр, мәчетләрдән азан тавышы ишетелә башласа, тәрәзәдән ул кояш баемаганны күрсә, азан әйтәләр дип авыз ачмасын, кояш баеп беткәнне көтсен. Күрәләтә торып теге кояш баемаган көенчә уразаны бозу дөрес түгел. Шуңа күрә югары этажда торганнарга, әгәр дә инде бер 4-5 минут торыбрак авыз ачсалар яхшы булыр, болытлы көнне булса да. Уразасы көндез бозылган кешегә кояш батканчы ураза кеше кебек ашамый, эчми тору тиеш булыр. Бер кешенең бугазына тузан, туфрак, йон яки төтен керсә, яки бер кеше төкереген я какрыгын я теш арасында калган ризыгын кисәген йотса, яки ураза икәнен онытып ашаса, эчсә, якынлык кылса, аның уразасы бозылмас. Ягъни ураза икәнен онытып, бу теге ни түгелдер, кояш баегандыр дип, яисә башка ни белән ни түгел, ә инде чынлап та инде ураза икәнлеген онытып, шушы эшләрне аның уразасы бозылмый. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ Тәгалә җиңеллекне тели, сезгә җиңеллекне тели, авырлыкны теләми. Хәйз я нифас белән гозерле булган хатыннарга ураза тоту дөрес түгел. Алар Рамазанда тотылмый калган уразаларын Рамазаннан соң каза кылырлар. Ураза тотарга көче җитмәслек бик зәгыйфь карт кеше ураза тотмыйча һәр көннең уразасы урынына бер фәкыйрьгә туярлык аш яки аш алырга җитәрлек акча бирер. Әгәр Рамазаннан соң шул карт тазарса, калган уразаларын каза кылыр. Йөкле хатын һәм бала имезә торган хатын ураза тотканда үзләренә я балаларына зарар килүдән курыксалар, шулай ук авыру кешеләр авырулары авырулары көчәюдән курыксалар, ураза тотмасалар да дөрес була. Калган уразаларын Рамазаннан соң каза кылырлар. Рамазанда мусафир кешегә дә ураза тотмау дөрес. Сәфәреннән кайткач, калган уразаларын каза кылу тиеш булыр. Уразасыз көенчә көндез өенә кайтып кергән мусафирга кояш баеганчы ураза кеше кебек ашамый, ачмый, эчми тору мөстәхәб. Әмма инде мусафир кешегә ураза тотмау мәҗбүри дигән сүз түгел. Мәҗбүри дигән сүз түгел. Ураза инде тотмаска мөмкин генә. Бүген көндә һәр машиналар белән йөрибез, мусафир саналабыз, кондиционерлар бар. Хәтта инде кайдадыр эшләгән кешегә караганда җиңелрәк тә булырга мөмкин. Әгәр дә тотса, тотса, үзе өчен хәерле була. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә омтылган мусульман Рамазан аен көннәр буе ураза тотып, төннәрен намазлар укып, шәригатьтә тыелганнардан тыелып, боерылганнарын үтәргә тырышып үткәрә. Ул бу айда үзе турында гына түгел, башкалар турында, дине турында да кайгырта, булган малыннан зәкәтен чыгара, гади садакалар биреп, мохтаҗларның күңелен күрә, ислам дине күтәрелүгә үзенең өлешен кертә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорадылар: "Әйю садакати афзалу?" Кала садакатун фи Рамазана. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән нинди садака өстенрәк дип сорадылар, ул әйтте: "Рамазан аенда бирелә торган садака иде." Садака динебезнең аерылмас бер өлеше булып тора. Ул бирүчене нәфесеннән сакланырга мәҗбүр итә, алучының күңеленә өмет кертә, тормышына ямь кертә, җәмгыятьнең тигез, тыныч үсүен тәэмин итә. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм булган малын садака итеп таратып бетерергә тырыша һәм башкаларны да шуңа өнди торган була. Аның үрнәгендә сәхабәләр дә шулай эшли торган булалар. Ибн Габбастан риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм кешеләрнең иң юмарты иде. Ә Рамазан аенда Җәбраил фәрештә белән очрашканда ул тагын да ныграк юмарт була иде. Җәбраил фәрештә Рамазан аеның һәр кичәсендә аның белән очраша һәм алар бергә Коръән укый иделәр. Шушы очрашулардан соң ул үз юлындагы каршылыкларны белми торган, бәрәкәтле җилдән дә юмартрак була торган иде. Садакалар берничә төрле булалар. Мәсәлән, Рамазан аенда гаеткә кадәр бирелә торган фитр садакасы быел аның күләме киме 100 сум, күбе 600 сум. Үзе һәм сабый балалары өчен бирү вәҗиб. Фидия садакасы Рамазан уразаларын тота алмый торган кешеләр тарафыннан бирелә торган вәҗиб садака. Быел аның күләме Диния нәзарәте тарафыннан 200 сум итеп билгеләнде. Ислам дине баганаларының берсе һәм һәр мусульман өчен фарыз булган зәкят садакасының нисабы Диния нәзарәте тарафыннан алтын белән 224 мең сум, көмеш белән 21 600 сум итеп билгеләнде. Хәнәфи мәзһәбендә аның киме алына. Шушы һәм шуннан күбрәк суммага ия булган кеше 40тан бер өлешен, 2,5 процентын зәкят итеп бирергә тиеш. Беренче таравих намазы, мин инде әйтеп киткәнем, тагын кабатлыйм. 5 июньдә, уразаның беренче көне 6 июнь. Мәчетләрдә таравих намазы 20 рәкәгать итеп уку мәҗбүри. Таравих намазлары Коръәннән карап укылмый. Башка намазларда шулай ук инде. Таравих намазында укан, менә соңгы вакытларда укан ниләр күзәтергә туры киләдер. Шәһәрнең бөтен мәчетләрендә дә ясыйгы намазы 22 сәгатьтә укый башланыла. Ясыйгы намазы, аннары соң таравих намазы бергә инде укыйбыз барсында. Һәм инде 7 июньдә тагы бер кабат әйтәм, мәчетебездә ифтар мәҗлесе була, рәхим итегез. Уразаның соңгы көне 4 июль, ураза бәйрәме 5 июль. Бәйрәм намазы башлану вакыты сәгать 7дә була. 22 июнь көнне Казан Арена стадионында 4 республика күләм ифтар ашы узачак. Инде 10 меңләп кешегә әзерләнә. Чаллы шәһәреннән 100 кеше килер дип килергә дип көтелә Чаллы шәһәреннән. Всевышний Аллах сказал: месяц Рамазан, который ниспослан был Коран, в руководство для людей и как разъяснение прямого пути и различения. И вот кто из вас застает этот месяц, пусть проводит его в посту. Абу Абу Хурайра رضي الله عنه передает, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: Аллах Всевышний сказал: «Любое дело сына Адама совершается им для себя, кроме поста, ибо поистине он для меня, и я воздам за него». Пророк, صلى الله, сказал: «Пост – щит, и в тот день, когда кто-нибудь из вас будет поститься, пусть избегает всего непристойного и не конфликтует. Если же кто-нибудь станет бранить его или ссориться с ним, пусть скажет такому: „Я соблюдаю пост“». Пророк, صلى الله, также сказал: «Клянусь тем, в чьей длани душа Мухаммада, запах изо рта постящегося приятнее для Аллаха, чем благоухание мускуса. Постящийся испытает две радости. Он радуется, когда разговляется, а когда встретится он своим Господом, порадуется он тому, что постился». Садака фитр минимум 100 рублей, максимум 600 рублей на одного человека. Садака фидия, кто не сможет держать уразу, 200 рублей. Нисаб заката по золоту 224 тысячи рублей, по серебру 21 600 рублей. Первый таравих намаза 5 июня, воскресенье будет, 22 часа. И до конца месяца также будет 22 часа, то есть 10 часов вечера. Первый день уразы 6 июня. Количество ракагатов таравих намазов 20. Последний день уразы 4 июля. Ураза байрам 5 июля. Начало праздничного намаза 7 часов утра. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم، إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب.